Бу кешенең эшчәнлеге гаять кызыклы. Ул татарлар арасында беренче адвокатларның берсе, беренчесе түгел, ләкин беренчеләрнең берсе. Ислам хокукы турында фәнни хезмәтләр язган кеше. Шул вакытта ул әле татар теле белеменә дә үзенең өлешен керткән. Бәхәсле шәхес, бу кешене ниндидер идеаль категориялар белән тасвирлап та булмый, әмма гаять кызыклы кеше. Аның исеме Шәйх Гаттар Иманаев. Шәйх Гаттар Иманаев 1875 елның 7 августында Тирсә исемле авылда Ахун Хәсән Ибраһим улы белән Хәдичә Иманаевлар гаиләсендә туа һәм бу шактый кызыклы гаилә, кызыклы җирлек. Бу гаиләдә туган тагын бер шәхес бар, зур шәхес Миргаяз Иманаев. Инде Шәйх Гаттарга атаклы шагыйрь Шәйх Гаттарның исемен кушалар. Һәм инде моннан ук күренеп тора бу гаиләнең шактый зыялы булуы. Һәм әлбәттә бу Ахун Хәсән Ибраһим улы Иманаев гаиләсе ул ярлы гаилә түгел. Шактый малы мөлкәте булган гаилә, әмма бу гаиләдә фаҗига була, чөнки 1878 елда Шәйх Гаттарга 3 яшь булган чакта Хәсән ахунны үтерәләр һәм Шәйх Гаттарның туганы аны Казанга алдыра. Димәк, Казанда безнең бу җегетебез беренче гимназиядә 4 ел укый, Уфа гимназиясында соңрак 3 ел белем ала. Шайтырып гимназист статусына ия була, гимназия имтихан тапшыра, һәм инде шушы статус белән ул аннары Казан университетына да укырга керә. Казан университетын революцияга кадәр тәмамлап чыккан сирәк татар шәхесләренең берсе ул Шәйх Гаттар Иманаев. Һәм инде аның университетта укуы ул үзе бер тарих, чөнки 1897 елда аңа Оренбург крае стипендиясе бирелә. Бу стипендия 250 сумлык стипендия булган. Димәк, менә шушы кайбер статустагы татар-башкорт балаларына, егетләренә университетта уку мөмкинлеге бирә торган махсус стипендия булдырылган үз заманында, һәм инде Шәйх Гаттар шушы квотага эләккән. Монда әлбәттә аның килеп чыгышы да роль уйнагандыр. Моннан тыш Шәйх Гаттар Иманаев туган җирлек ул шактый кызыклы төбәк. Ул Вятка губернасының Алабуга өязенә караган, хәзерге вакытта Гәрҗә районына кергән авыл, Тирсә авылы, һәм бу төбәктә әлбәттә без беләбез бу төбәктән бубайларны, без беләбез бу төбәктән Мөхиддин Корбангалиевны, бу төбәктә Таҗи Гыйззәтләр туган. Шәйх Гаттар туган Тирсә авылы ул шагыйрь Чыңгыз Мусинның, сәясәтче һәм журналист Касыйм Мансуровның туган авылы. Кыскасы, ул әле Морза Тәвкилевләр белән дә бәйле булган төбәк, һәм инде күп борынгы заманнарда биредә шырпы, кирпеч, пыяла заводлары эшли, төрле һөнәр йортлары эшли, мәдрәсәләре 1815 елда билгеле, һәм инде монда земствоның башлангыч мәктәбе дә ачыла. Таш мәчетләре исә шактый үзенчәлекле архитектурага ия булган, бик зыялы һәм бик тарихлы төбәк. Димәк, монда татарның да аерым башка төрле тарихи язмышы билгеләнгән, һәм шушы төбәктә туган Шәйх Гаттар Иманаев университетта укып чыгып, ул әле шулай ук тарихка кереп кала алыр иде шушы университетны тәмамлау белән дә, чөнки без революцияга кадәр Казан университетында белем алган татар студентларын берәмләп беләбез, аларның азмы-күпме тарихларын өйрәнәбез. Шәйх Гаттар Иманаев исә университетта бер юлы 2 һөнәрне үзләштерә. Ул юриспруденция юнәлешендә белем ала, һәм инде тарих филология өлкәсендә үзләштерә. Кыскасы, аның дипломы ул хәзер вакытта аны әйтеп булыр иде 2 белгечлеккә ия булган диплом дип. Дөрес әйтергә кирәк, гомере буена Шәйх Гаттар Иманаев шушы 2 юнәлештә хезмәттә итәчәк. Чөнки аның эшчәнлегенең төп өлеше, төп юнәлеше юриспруденция, хокук белеме белән бәйле булса, икенче яктан ул барыбер филология белән дә шөгыльләнгән һәм 2 өлкәдә дә үзенең эзен калдырган. Бу yerdə Шәйх Гаттарның абыйсы Миргаязны да искә алырга кирәк. Миргаяз Иманаев 1871 елда туган, Казанда укытучылар мәктәбен тәмамлаган, земство мәктәпләрендә рус теле укытучысы булып эшләгән һәм инде хөкүмәт бүләкләренә лаек булган. Анна лентасын алган, Станислав лентасын алган дип табылган. Апанай мәдрәсәсендә рус телен укытып,
коллегия регистраторы чинына кадәр күтәрелә һәм Миргаяз Иманаев күп кенә татар егетләренә, шәкертләренә рус телен укыткан. Шул исәптән Гали Әскәр Камал да рус телен шушы Иманаевтан өйрәнгән. Ә инде 1916 елда Миргаяз Иманаев Казанда хәрби центр итеп куела. Бу Беренче дөнья сугышы еллары хәрби цензура гамәлдә булган вакыт. Шулай ук Иманаев империяга лояль кеше буларак империя тарихын өйрәнү белән шөгыльләнгән һәм 1912 елда ул Ватан сугышының 100 еллыгы уңаеннан Ватан сугышы тарихи исемле китап бастырып чыгарган. Кыскасы менә шушындый зыялы абыйсы бар Шәйхәттәрнең Миргаяз Иманаев дигән. Аның кызы Шәйхәттәрнең кызы Ракия 1923 елда туа ул. Менә Ракия да шушы фән өлкәсендә хезмәт итә. Казанда ул озак еллар буена Казан университетының метеорология һәм климатология кафедрасында эшли. Кыскасы, зыялылык һәм фәнгә мәхәббәт нәселдән нәселгә күчә барган. Гәрчә Шәйхәттәр Иманаевның гаилә тарихы, шәхси мөнәсәбәтләре шактый катлаулы, хәтта фаҗигале булса да. Димәк, университет. 1900 елда Шәйхәттәр Иманаев икенче дәрәҗә хокук белгече дипломын күтәреп, Казан суд палатасы округының присяжный поверенныйлар корпорациясына кабул ителә. Нинди катлаулы авыр сүзләр. Ягъни присяжный поверенныйлар корпорациясы ул инде адвокатлар корпорациясы, адвокатлар коллегиясе дигән сүз. Иң әүвәл аңа адвокатның ярдәмчесе буларак хезмәт итәргә кирәк булган һәм инде ул бу вазифаны үтәгән. Казан университетының юридик җәмгыяте әгъзасы да булып торган ул. Димәк, үзе укыган университетның юридик җәмгыятенә дә керә. Һәм инде күпмедер вакыт ул мөгаен мировой судьяда булып хезмәт иткәндер. Менә кайсы вакытта икәнлеге билгесез. Һәм гомумән бу шиклерәк мәгълүмат, әмма андый мәгълүмат та биографияларда очраса, укысагыз аптырап калмагыз. Бәлки булгандыр да, бәлки юктыр да. Гомумән присяжный поверенный статусына ия булу ул инде зур дәрәҗә. Моның өчен югары юридик белем кирәк. Иманаевта ул бар. Һәм инде тагын кирәк әле эш стажы мәхкәмәдә яки адвокат ярдәмчесе вазифасында кимендә 5 еллык хезмәт тәҗрибәсенә ия булырга кирәк. Шул вакытта башка адвокатларның разыйлыгын да алырга кирәк. Димәк, шушыларның барысына да ия булганнан соң Шәйхәттәр Иманаев үзе дә присяжный поверенный вазифасына лаеклы дип табыла. Һәм инде шушы вазифаны биләүчеләр арасында Иманаев татарлардан икенче кеше дип санала, чөнки менә беренче шундый адвокат присяжный поверенный ул Сәйдгәрәй Алкин, икенчесе Шәйхәттәр Иманаев. Иманаев димәк татарларның икенче адвокаты. Беренчесе түгел, ә икенчесе. Иманаев Казан мәхкәмә округы мәхкәмәләрендә яклаучы буларак катнашкан һәм инде ул асылда бик озак еллар дәвамында, хәтта революциянан соң да судларда защитник, яклаучы буларак катнаша. Мәсәлән, революциянан соң аны бары тик 1928 елда гына Татарстан АСРның яклаучылар коллегиясеннән чыгаралар. Бары тик менә аның сословиесе килеп чыгышы, сыйнфы килеп чыгышы дөреслеккә ул заман шартларына туры килмәгән күрә, аны инде шушы коллегиядан чыгаралар, аның профессиональ сыйфатларына бәйле булмаган рәвештә шундый карар кабул ителә. Татарстан милли архивында Иманаев катнашкан мәхкәмә утырышларының беркетмәләре дә, төрле эшләр дә саклана. Менә шулардан күрергә мөмкин дә аның ниндирәк ситуацияларда булганлыгын. Гомумән, присяжный поверенный адвокат вазифасы ул беренче чиратта вазифа, һәм син анда үзеңнең шәхси карашларыннан чыгып кына клиентларыңны сайламыйсың. Менә шуңа күрә менә бу беркетмәләр ул замандагы татар җәмгыятендәге, империя җәмгыятендәге мөнәсәбәтләрне күрсәтә. Һәм менә Иманаев якларга туры килгән клиентларның берсе сәүдәгәр Мөхәммәтҗан Сәйдашев. Мөхәммәтҗан Сәйдашев бер хатын белән, бер хезмәткәр белән хезмәт хакы мәсьәләсендә конфликтка керә. Һәм бу мәсьәләдә Сәйдашевны яклаучы буларак присяжный поверенный сыйфатында Иманаев катнаша. Һәм шактый апелляциялардан соң Иманаев судта җиңеп чыга. Әлбәттә, димәк, сәүдәгәр һәм бер хезмәткәр бу конфликтта кемнең килеп җиңеп чыгарга тиешлеге былай да аңлашыла. Әмма Иманаев шушы вазифада, присяжный поверенный вазифасында шушы эштә катнашкан. Бу инде аның һөнәри
сыйфатлары турында сөйләргә тиешле момент, инде мәсәлән әхлакый ягы ансы инде бөтенләй башка мәсьәлә. Гомумән Сәйдәшевләр белән Иманаевның мөнәсәбәтләре бик җылы һәм тыгыз булган. Шәйх Гаттар Иманаев, Әхмәтҗан һәм Мөхәммәтҗан Сәйдәшевләрнең ярдәмчесе дә, аларның адвокаты, ышанычлы кешесе һәм заманында Әхмәтҗан Сәйдәшев Шәйх Гаттарны Дәүләт Думасына депутат буларак сайлатырга, уздырырга теләгән булган. Бу план барып чыкмаса да, аларның инде дуслыклары бик озак еллар дәвамында барган. Шәйх Гаттар әфәндегә үз заманында кайбер хезмәттәшләре, коллегалар белән конфликтка да керергә туры килгәләгән. Мәсәлән, Сәйд Гәрәй Алкин белән ул бик каты гына бәхәсләшеп ала. Бу бәхәс аркасында присяжный поверенныйлар советы Казанның Шәйх Гаттар әфәндегә бик каты кисәтү дә ясый. Шулай ук аның бер зур конфликты Садри Максуди белән килеп чыга. Садри Максуди бу вакытта атаклы татар хокукчысы, адвокат ярдәмчесе вазифасында эшли торган кеше. Һәм инде Садри Максуди белән Шәйх Гаттар Иманаевның конфликты нәрсәдән килеп чыга? Иманаев Садри Максудины үзенең энесе Әхмәт Хадиның Йолдыз газетасында үзен рекламалауда гаепли. Бу мәсьәләне Казанда дисциплинар суд тикшерә. Адвокатлар арасында конфликтларны чишә торган махсус орган тикшереп ала. Һәм инде Максуди гаепсез дип таныла. Ләкин монда шунысы мөһим. Иманаев һәрвакыт үз сүзле һәм һәрвакыт ниндидер бер үзенең дөрестлеген исбатларга омтыла торган кеше. Димәк, ул конфликтлардан курыкмый һәм коллегалар белән конфликтка керергә мөмкин. Ниндидер башка кешеләрдән дә ул теге кешенең статусына да карап тормый. Ул үзенекен итә һәм шулай туры сүзле булып яши. Менә бу туры сүзлелек принцибы аңа гомере буена ярдәм дә итә, комачау да итә бик каты. Инкыйлабтан соң беренче елларда Иманаевның адвокат буларак нәрсәләр эшләве бик билгеле түгел. Мәсәлән, инде аның Үзәк мөселман хәрби коллегиясында мөселман университетын төзү мәсьәләсе өчен җаваплы итеп билгеләнгәнлеге мәгълүм. Ягъни шушы коллегиядә, хәрби коллегиядә ул татарларның, мөселманнарның мәгариф системасын алга таба булдыру, үстерү юнәлешендә күпмедер хезмәт куя. Хезмәт куя дигәч инде коллегиядә катнашучы буларак үзенең тәкъдимнәрен җиткерә. Әлбәттә, бу проектлар барып чыкмый. Бу елларда аның Казан университетында ислам хокукы буенча лекциялар укырга теләгәне билгеле. 1925 елда аңа ниһаять яңадан мәхкәмәләрдә яклаучы сыйфатында катнашырга хокук бирелә. Һәм инде ул күпмедер вакыт менә бу яңа совет режимы кысаларында да адвокат буларак эшләп ала. Ләкин инде 3 ел үткәннән соң аны әлеге вазифасыннан алалар, аңа рәсми рәвештә адвокат буларак эшләрдә катнашу хокукы инде бирелми. Ләкин революцияга кадәр Шәйх Гаттар Иманаев әле милләт каршында берничә зур һәм мөһим эшләрен, вазифаларын эшләп калдыра. Шәйх Гаттар үз заманында менә шушы Сәйдәшевләр белән дуслык аркасында Хокук ва Хаят исемле журнал оештыра. Бу журналга барып җиткәнче ул әле Сәйдәшевләргә Бәян-әл-Хак газетасын чыгарга булыша. Шушы Бәян-әл-Хак газетасы ул Сәйдәшевләр бастырган татар матбугат чарасы. Казанда ул 1906 елдан 1914 елга кадәр басылып бара. 1913-14 елларда газетаның соңгы елында аның редакторы вазифасын Шәйх Гаттар Иманаев үти. Әлбәттә, Бәян-әл-Хак газетасы татар газетлары арасында үзенең исеме булган, абруе булган газета. Аның абруе ул кадәр уңайлы да булмагандыр бәлки, чөнки Бәян-әл-Хак консерватив газета дип танылган. Кемдер аны инде хәтта карагурукчылар фикерен алга сөргән газета дип тә әйтә. Шул вакытта аның битләрендә реклама да күп булган. Сәйдәшевләр, алар сәүдәгәрләр, аларга инде газета кирәк рекламалар өчен, һәм газета битләрендә алар бик күп башка оешмаларның, кибетләрнең
эшмәкәрләренең рекламасын уңыштыра булганнар. Кыскасы шундай сәүдәгәрләр чыгара торган реклама газетасы шул вакытта империягә бик тә уңай мөнәсәбәттә булган газета, карагурукчыларның фикерләре басыла торган газета. Менә шулай бу газета турында Исмәгыйль Рәми бер вакытны әйтеп язып калдырган, газетаның бер санында 87 игълан булып, мәкалә һәм хәбәрләргә 2,5 багана гына бирелгән иде ди. Һәм инде бу газетага яза торган кешеләрнең дә составын Исмәгыйль Рәми бик түбән бәяли, ачлыктан йөдәгән шәкертләр һәм урынсыз җирсез йөргән мәхдүмнәр иде ди. Кыскасы, Бәйнел-Хак газетасы, ул заманның бер күренеше, чөнки татар дөньясында төрле газеталар һәм журналлар булган. Татарлар төрле булган сыман, алар укый, яза торган матбугат та төрле булырга тиеш. Бәйнел-Хак менә шундый аерым бер аудиторияга ия булган, үзенең аудиториясының интересларын чагылдырган газета инде ул. Ләкин 1912 елда Шәйх-Гаттар ниһаять үзенә үз журналын чыгару хукукына ия була, аңа хөкүмәт Хукук ва Хаят исемле журнал чыгарырга рөхсәт бирә. Бу журналның редакциясе Фукс урамында урнаша, һәм инде Хукук ва Хаят журналы ике телдә чыга торган, һәм татар тарихында шундый уникаль тарихка ия булган журнал. Беренчедән, революциягә кадәр татар журналларының теле кагыйдә буларак бер генә тел, татар телендә чыга журналлар һәм газеталар. Әлеге Хукук ва Хаят исә бер юлы ике телдә басыла, аның димәк içендә рус телендә чыккан язмаларда күренергә мөмкин, татар телендә чыккан язмаларда күренергә мөмкин. Кагыйдә буларак күбрәк татарча бирелә, ләкин рус теле дә бик күп. Чөнки әлеге журналда хокукый һәм гомуми темалар бергә барырга тиеш булган. Димәк, аның тематикасы хөкүмәт карарлары, хөкүмәт мәсьәләләре, хокукый сорауларга җаваплар, мәхкәмә хроникалары, халыкка юридик ярдәм күрсәтү, законнарны аңлату, әдәбият, сәнгать, яңалыклар һәм игъланнар. Димәк, рөхсәт алганда газетаның яки журналның эчтәлеген билгеләгән вакытта редакторлар аның якынча эчтәлегендә менә шушы программаны бирергә тиеш булганнар, һәм инде программага менә Иманаев шушындый тематикаларны керткән. Димәк, 1913 елның 20 гыйнварында журналның беренче саны дөнья күрә. Ул редакторның Хукук ва Хаят дип шундый газетаның журналның исеме белән бирелгән кереш мәкаләдән башлана, һәм биредә Иманаев татар мөселман тормышының нәкъ менә хокукый аспектлары турында сүз кузгата. Бу чынлыкта бик зур мәсьәлә, чөнки Россия империясе эчендә яшәгән татар халкы, мөселман халкы, әлбәттә, бер яктан Россия империясе кагыйдәләренә буйсына, икенче яктан татарлар үзләренең тормышын ислам дине кагыйдәләре, шәригать нигезендә алып бара һәм күп кенә мәсьәләләрдә нәкъ менә шәргый карарлар зур роль уйный. Менә бу мәсьәләдә татарларга ничек алга таба яшәргә? Әлбәттә, бер яктан татар кешесе Россия законнарында белергә тиеш, икенче яктан шәригать законнарында белергә тиеш. Менә Иманаев фикеренчә шәригатьне китап ятлап түгел, аңлап һәм заманга яраклы рәвештә кулланып өйрәнергә кирәк. Иң мөһиме, илдәге дөньяви кануннарны да исәпкә алып, ике якны дуслаштырылу система булдырырга кирәк. Менә хәзерге заманда Россиядә дә, башка илләрдә дә Россия законнары кысаларында ислам дине белән бәйле аерым карарлар кабул ителә. Исламның финанс системасы, илнең финанс системасы эченә ничектер кереп бара. Һәм 110 ел элек Иманаев бу турыда инде яза. Ул аның фикеренчә Россия империясының рәсми законнары системасына шәригать та керергә тиеш. Шәригатьне дә кертергә кирәк, чөнки Россия империясе халкының шактый гына өлеше башка төрле кануннар нигезендә яши. Димәк, ул кануннарны инде законнар дәрәҗәсендә язып та куярга кирәк дип әйтә ул. Иманаевның бу мәкаләсе татар телендә хокук системасының үзенә күрә бер манифесты. Чөнки ул бердән татарларны дәүләт теле булган рус телен өйрәнергә чакыра, икенче яктан мәхкәмәләрдә һичшиксез тәрҗемәчеләр катнашырга тиеш ди. Татарлар рус телен белмәгән күрә, үзләренең хокукларын яклаудан ничектер читләшәләр, шушы мөмкинлектән алар мәхрүм ди. Димәк, бердән татарлар үзләре рус телен өйрәнергә тиеш булса, икенчедән мәхкәмәләрдә үзләренең эшләрендә тәрҗемәчеләрне мөмкин кадәр актив җәлеп итәргә тиеш дип әйтә ул. Журнал бик озак вакыт чыкмаса да, анда булган чыгарга өлгергән мәкаләләрдә татар җәмгыятендә шәригать һәм дөньяви канунның урыны турында фикерләшү дәвам итә. Һәм шул вакытта
Иманаев тел турында да үзенең язмаларын биреп бара. Бердән ул татар телен кулланырга чакыра, ягъни матбугатта саф татар теле кулланылырга, мөмкин кадәр гадирәк тел булырга тиеш, чөнки халыкка укырга һәм аңларга кирәк, халыкка белем алырга кирәк. Моның өчен мөмкин кадәр гадирәк, татарчарак язарга кирәк һәм җирле халыкның үз телендә чыган китаплардан файда күбрәк булачак. Ягъни гарәп, фарсы алымнары күп булган дини шәргә китаплар да үзгәрергә һәм татарчарак язылырга тиеш дигән фикерне җиткерә ул. Һәм ахыр чиктә ул университетларда булачак юристларга ислам хокукы нигезләрен дә бирергә кирәк дип әйтә. Әгәр дә юристлар Россия империясы территориясында мөселманнар күпләп яшәгән губерналарда эшләргә җыйналар икән, димәк аларга ислам хокукын, шәригатьне дә белергә кирәк ди. Кызганыч, аның үзенә университетта шушы юнәлештә белем бирергә мөмкинлек булмый. Ул революцияннан соң булса да шушы юнәлештә эшләргә ниятли. Университетта ислам хокукы тарихы буенча курсны әзерли, яза, әмма биредә эшләү мөмкинлеген аңа насыйп булмый. Журнал озак эшләми. Журналның 9 саны дөнья күрә. Бу татар дөньясында беренче юридик журнал. Ләкин шундый шуар эчтәлекле журнал бик озак яши алмавы бер яктан фаҗига булса, икенче яктан инде табигый татар җәмгыяте әле бәлки мондый шундый бик тә тар тематикага багышланган матбугат чараларына әле әзер дә булмагандыр. Исмәгыйль Рәмиев хокук ва хаят журналы турында шулай әйткән, монда хокукый мәсьәләләр бик аз урын алалар иде ди. Шәп нәрсә түгел иде. Язарлык, сөйләрлек тәэсире дә кирәге дә булмады шикелле ди. Һәм инде менә ничектер аның барыбер шуарлыгына игътибар итәләр. Ләкин нәрсә генә булса да, хокук ва хаят журналы ул вакытта татар җәмгыятенең 20-нче гасыр башы татар дөньясының үзен төрле темаларда, төрле тарафларда сынап карауга. Татарлар икътисади журналлар чыгаралар, хатын-кызлар өчен журналларда чыгаралар. Һәм менә хокук темасы, ул мөһим тема, хокук хаят белән бәйле, тормыш белән бәйле. Иманаев менә аның бәйле икәнлеген исбатларга тырышкан, конкретно шундый язмалары аша, мәкаләләре аша. Әмма менә ни кызганыч, журнал озак эшләми. Ләкин Иманаевның эшчәнлеге барыбер дәвам итә. Параллель рәвештә шушы хокук юнәлешендә алып барган киң кырлы эшчәнлеге белән бер рәттән ул әле фәнни язмалар белән дә мавыга. 1910 елда Бәйәнел-Хак газетасының типографиясында Шәйх Гаттар Иманаевның татар теленең нәхүе вә сарыфы исемле фәнни хезмәте басыла. Бу инде фонетика, морфология һәм синтаксиска багышланган китап. Бу китапның яртысы ул шунлыкта татар фонетикасы, татар телендә аваз системасына багышланган материал. Шунда ки менә Иманаев татар галимнәреннән беренче булып авазларның барлыкка килүен, ясалуын һәм үзгәреш кичерүен физика законнарына һәм биологиягә бәйле рәвештә аңлата. Һәм инде китабында ул һәр татар авазының ясалган урынын тасвирлый, телебездә 34 тартык һәм 9 сузык аваз барлыгын искәртә. Һәр авазның үз хәрефе булырга тиеш дип әйтә. Бу да ул елларда мөһим бер принцип. Һәм инде Иманаевның бу хезмәтен татар галимнәре ул вакытта бик хуплап каршы алмасалар да, аңа бик игътибар итмәсәләр дә, соңрак аның әлеге хезмәтенең әһәмияте галимнәргә ачылачак. 1920 еллар башында инде революцияннан соң күпмәр вакыт үткәннән соң Иманаев Казан университетына галим буларак, мөгаллим буларак кушылырга тели. Әмма әйткәнемчә, аның шушы университетта ислам хокукы тарихын укыту программасы кабул ителми. Ул мусульманский гражданский юридический строй как продукт общественности исемле зур гына бер хезмәтенең тезисларын әзерли. Әмма бу хезмәтне ул язып тәмамлый алмый. Һәм инде ахыр чиктә Иманаев университетка да эшкә алынмый. Алга таба аның язмышы шактый фаҗигале борылышлар алачак. 1932 елның 21 декабрендә ОГПУ контрреволюцион буржуаз милләтчеләр оешмасы турында эш башлап җибәрә, җинаять эше башлап җибәрә. Бер айдан соң бу эш буенча 109 гаепле кеше
ачыклана. Алар арасында Шәйх Катар Иманаев та, Хади Максуди, Мустафа Бегаев, Мөхәммәд Мустафин, Эштам Алкин һәм башка бик күпләр бар. Алар барысы да кулга алына. Иманаевның холкы шактый авыр булган, бәхәсләргә еш кергән, аның инде дошманнары да шактый күп булгандыр. Һәм инде 32 елда ул кулга алынганда аның шәхси дошманларын да роле булган дигән фараз бар. Аның йортында 4-нче фатирда яшәгән күршесе бер кызыклы гына шәхес Иманаев өстеннән күрсәтмәләр бирергә ризалаша һәм ул төннәрен туганы Мустафа белән бергә язу машинасында листовкалар бастырды дип хәбәр итә. Сорау алар барышында Иманаев әлбәттә үзенең гаебен танымый һәм беркемне сатмый да. Ул үзен бик тә горур тота һәм шунысы да кызык, ул тикшерүчеләргә, следовательләргә үзенең галим икәнлеген, Покровский һәм Крупскаялар белән таныш икәнлеген искәртеп тора. Покровский зур тарихчы, Крупская, Надежда Крупская инде Ленинның мәхәббәте һәм вакытта бик авторитетлы зат. Һәм аның бу җавапларын, бу сүзләрен ишеткәннән соң тикшерүчеләр аны гомумән психиатрларына җибәрергә карар кылалар, аны сәламәт дип табалар һәм инде 3 елга Себергә сөргенгә җибәрәләр. 36 елның гыйнварында ул Казанга кайта. Казанга кайта да аның инде ахыргы шундый зур конфликты, зур көрәше башлана. Бу вакытта мондый кагыйдә эшли. Әгәр дә кеше кулга алынган икән һәм кулга алынган вакытта аның йорт җирләре, милке конфискацияләнгән икән, ул инде иреккә чыкканнан соң аларны кире кайтарырга мөмкин. Һәр хәлдә менә Иманаев чырагында кире кайтарырга дигән карар кабул ителә. Ул яшәгән йорт, ягъни бу йорттагы бер фатирга түгел, тулысынча менә бер йорт аныкы, Фукс урамының 31-нче йорты. Һәм инде бу вакытка, ул иреккә чыккан вакытта аның йортында тулысынча инде ниндидер фатирларга килеп, анда кешеләр яши. Димәк, 111 квадрат метрлык биләмә һәм анда 47 кеше тормыш итә. Димәк, бу кешеләрнең берсенең дә кинәт кенә Иманаев кайтты дип яши башлаган җирдән чыгып төсләре килми. Шәйх Каттар юридик белеме ия кеше буларак инде шәһәр белән судлаша башлый. Аңа башта бер фатирда бүлмә бирәләр, тулы бер фатир түгел, бүлмә. Ул инде бу бүлмәдән, бу почмактан канәгать булмый, ахыр чиктә менә бәхәсләшә, судлаша. Бу вакытта ул 13-нче мәктәпкә эшкә урнашып, анда алман һәм рус телен укыта. Укытканда ул элеккеге кадими методларын еш кулланган, укучыларны почмакка бастырган хәтта ки. Моның өчен инде аны эштән җибәрә карар кылалар. Бу әлбәттә бер сәбәп генә була. Аңа басым ясаган бер ысулы һәм хәтта шушы эштән куылуга бәйле рәвештә дә ул тынып калмый, ул мәктәпне судка бирә. Нигә мине эштән кудыгыз дип. Кыскасы, менә инде ул олы яшьтә, яше 60-тан арткан, ул шушы дәвердә тик тормый. Олы яшьтәге галим, тынгысыз кеше һәм даими рәвештә менә үзенең хокукларын якларга тырыша. Уникаль ситуация чынлыкта. Безнең зыялар өчен барыбер типик булмаган хәл. Зыялы галим кеше НКВДга да, ниндидер шәхси дошманнарга да бирешми, совет законнарына нигезләнеп, үзенең хокукларын якларга омтыла. Әлбәттә, бу инде мәгънәсез көрәш. Система барыбер аны җиңәчәк, җиңәргә тиеш. Ләкин Иманаевка барыбер. Ул менә хокукка ышана, чөнки ул классик юридик белем алган кеше, галә җәнәп хокук, галә җәнәп мәхкәмә дигән нәрсә аның өчен мөһим. Һәм ул һич тә аптырамыйча мәхкәмәгә бара. 1938 елның башында Иманаев яна кулга алына да, ләкин инде аның хәле авыр булганлыктан аны төрмәнең хастаханәсенә озаталар. Һәм 1939 елның 8 гыйнварында ул төрмә хастаханәсендә үлә. Менә бу Шәйх Каттар Иманаев ул гаҗәп тә каршылыклы шәхес. Аның бик тә прогрессив карашлары да бар. Шул вакытта ул консерватив карашларга да ия булган кеше. Ул татар җәмгыятенең инде бер алдынгы эшелоннарында йөрсә дә, җәмгыять аны ул кадәр хуплап каршы алмаган, чөнки ул кара урукчылар белән, империя тарафдарлары, монархистлар белән еш аралашкан һәм шулар ягында да булган кеше.
Ләкин әйе, безнең алдынгы карашлы либерал демократ татар фикерияләре өчен Иманаев шәхесе шундый үрнәк булмаган шәхесләрнең берсе. Әмма аның хезмәтләре безнең өчен барыбер кадерле һәм кыйммәтле. Ул татарларда беренче юридик журналны чыгарып караган, андый журналның гомумән була алуын исбатлаган, хокук турында, Россия законнары турында татар телендә фикер йөртеп һәм ниндидер мәкаләләр язып булганлыгын исбатлаган. Аның карашларының бер өлеше бүгенге көндә актуаль һәм гамәлгә ашырылып килә. Без чынлап та Россия законнары системасына ислам шәригатендә булган бер принципларны кертә башладык. Иманаев бу турыда инде бер гасыр элек әйткән, сөйләгән. Шуңа күрә алга таба да Иманаевның иҗатын әле өйрәнергә кирәк. Бу уникаль кеше, 20нче гасыр картинасын тулыландыра торган һәм менә күз алдына китерегез, НКВД белән бәхәсләшергә курыкмаган уникаль кеше, уникаль фикер иясе, аның турында мәгълүматлы булу 20нче гасырны тулаймрак аңларга һәм тарихыбызга сокланып карарга ярдәм итә.